Районда республика күніне арналған саралар узгарылып тора. Бүгін біздің ижади түркім Куалдар ауылы халқының хөрмәтле ауылдаштары бірінші мөгаллим указлы мулла хәзрәте Исмәгыйлев Усман Сәлимгән улы истәлегенә құрылған һәйкәл һәм төзекләндерелгән спорт залды асу шатлыгын уртаклашты. Усман Исмәгыйлев 1861 елда Куалдар авылында туып үсә. Төркияле имамга укый һәм туган авылына кайтып, мәсҗид төзетә, мәдрәсә аса. Үз авылдашлары гына түгел, уга тирә-яктан да килеп хаба калалар. Бунан тыш бихисап эштәр башкара, авылын төзекләндерүгә бик күп көч сала. Уның туган иленә, халкына булган һөюе бүгенге көндә лә сагылыш таба. Для меня это личная история. Эту идею, саму эту идею начинал мой отец, тоже уроженец Калдарова, тоже выдающийся человек, который в 14 лет, не зная русского языка, ушел в Уфу буквально пешком поступать, учиться на фельдшера. И с фельдшера стал заслуженным врачом Российской Федерации, основал систему здравоохранения, один из лучших медицинских центров в стране, в столице нефтехимии Татарстана и в целом России, в городе Нижнекамске. Соответственно, стал хирургом высокой квалификации и талантливым управленцем. Он всегда с трепетом и большой любовью относился к Калдарову. Калдаров для него было местом силы. И минимум 2 раза в год, каждый год он приезжал сюда, никогда не забывал свою малую родину. Поэтому сама идея, сам памятник, они были начаты им и изготовлены им. Но, к сожалению, в июле прошлого года отец скоропостижно умер, не успев завершить это дело, и завещал, соответственно, это дело доделать. И благодаря вашей поддержке жителей, вашего неравнодушия, нам удалось это реализовать. Сара кунактарды мәктәп капкаһы янында каршы алудан башланып китте. Был көндә Усман хәзрәт исеменә бик күп йылы һүзләр әйтелде. Әйткәндәй, уга дип багышланган һәм мәктәп ихатаһында урын алган һәйкәл Атайсал проекты ярдәмендә төзелә. Элек мин дә мондагы кеше түгел, элек ошо урында башкорт ягында мәсҗид булган. Мин килгәндә ул мәсҗид клуб итеп, без шунда кино карап, библиотекаһына килеп, концертлар карап йөренеп, мин шуны беләм. Мин дә мондагы кеше түгел. Бүс асылу ул авылыбызның бер горурлыгы, балалар өчен, улылар өчен дә ул безнең горурлыгыбыз. Милләтем башкорт һәм туган телем, бал минем елем, бал минем илем. Калдарыбыз сәскә ата, калдарыбыз яшәрә, өлкәндән шатлык кисерә, гурлык ул яшьләргә. Яшел кәләмле мәйданда сакырып тора безне, спорт уңышлары менә куандырырбыз безне. Без тоябыз, һез булганда Калдар тагы үсәсәк, безнең тарафтан безгә йылы илдәр исәсәк. Барыгызга рәхмәтлебез, исән, имин булыгыз, безгә шулай балаларга гел игелек кылыгыз. Артабан кунактар Куалдар мәктәбенең спорт залын инеп күрде. Федераль проект ярдәмендә төзекләндерелгән спорт зал яңы төс алган тиһәктә хата булмас. Бүгенге көндә мәктәп балаларының сәламәтлеген ныгытуга зур игътибар бирелә. Ошо юнәлештә җитәкчелек тарафынан бихисап эштәр башкарыла. Сарала катнашкан кунактар укытучыларга, мәктәп хезмәткәрләренә һәм укучыларга изге теләкләрен җиткерде һәм бүләкләрен тапшырды. Безнең Калдар мәктәбендә бүгенге көндә 42 укучы укый.
Россия Федерациясының «Успех каждого ребенка» һәрбер баланың уңышы исемле федераль проекты буенча төзекләндерелгән спорт залы ачыла бүгін. Буның өчен без Россия хөкүмәтенә, район җитәкчелегенә олы рәхмәтебезне белдерәбез. Шу яңа спорт залында яңа үрләр бит дип ышанабыз һәм ышандырабыз.